Узган ел Әлмәт районында янгыннарда бір баланың гомере өзелгән, икесенең тәне пешкән. Кайбер очракларда янгыннар балаларның саксызлыгы сәбәпле килеп чыга. Балалар уенчык итеп янучан сыйыклыкларны һәм шырпыны сайлаганда бәләне көтдиләр янгын сүндерүчеләр. Янгынны сүндергә караганда булдырмый калу җиңелрәк. Әлмәт янгын сүндерүчеләре шәһәр читендәге балалар лагерьларында тәрбияләнүчеләр өчен дәресләр үткәрә. Янгын сүндерүчеләр һәм коткаручылар 500-ге якын бала ял итүче Солнечный лагерында да булды. Так, начинаем тренировку. Внимание, пожарная тревога. В зоне, где вы находитесь, обнаружено задымление. Эвакуация турында сигнал ишетелә. Катнашучылар аны диккать белән тыңлыйлар. Мондай очракларда каушап калмаска, тыныч булырга, янгын чыккан җирдән тизрәк чыгып котылу юлларын эзләргә кирәк. Янгын сүндерүчеләр һәм коткаручылар барысында җентекләп контрольдә тоталар. Все 100%, да? Все отлично. 18, вышли 18, да. Все 100%. В здании больше никого нет. Нет, нет. Балаларны эвакуацияләү аларның бурычы. Бу очракта әйдәманнар. Шуларның берсе Лилия Мингалиева. Ул Чаллы педагогика университеты студенты. Солнечный лагерында Лилия 2нче ел эшли. Узган җәйдә курсташлары белән бергә биредә практика узган. Быел рәсми рәвештә эшкә урнашкан. Бәхеткә, бездә хәвефле фаҗигале хәлләр булмады. Без һәрвакыт балалар белән янгыннардан саклану чараларын үткәрәбез. Алар янгын чыккан очракта нишләргә икәнлеген яхшы белә. Лагерьдә барлыгы 500-гә якын бала ял итә. Алар өчен Әлмәт янгын сүндерүчеләре һәм коткаручылары ачык дәрес үткәрде. Янгын сүндерүнең барышын карадылар. Вы приложите, подбегите, объясните, подергайте, объясните, что происходит, привлечь внимание старших, чтобы они сообщили об этом факте. Основной вот так. Сами ничего не предпринимать. Коткаручылар 19 һәм 20 отрядларның 1нче сыйныф укучыларын үзләренең эш коралы белән таныштырды. Металл кисү өчен зур качылар, махсус домкрат, кору бригадасы машинасында барысы да бар. Тамашачылар игътибарын җәлеп иткәннән соң эшкә күчәргә мөмкин. Солнечный башка шәһәр лагерьләре кебек үк урман үзәгендә урнашкан. Бу янгын сүндерүчеләргә проблема китереп чыгарырга мөмкин. Әгәр янгын булса, лагерьдә мәгълүмат тактасы куелган. Анда барлык гидрантларның краны күрсәтелгән. Биредә алар җидәү. Узган ел Әлмәттә янгында бер бала үлгән, икесе зыян күргән. Бәхеткә, быел балалар катнашында гадәттән тыш хәл теркәлмәгән. Искәндәр Гыймалдинов, Тимур Томанов, Татарстан ялыклары, Әлмәт шәһәре.